Сәлем достар, исәнмесез, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз, кадерле юлдашчыларыбыз. Янәдән йолдызлык мизгелләре тапшыруы сезне сәламли һәм үз эшен башлый. Бүгенге тапшыруда дуслар иҗат сөюче тамашачыларга шулай ук кызык булачак. Әни өчен, чөнки бүген без җырлыйбыз. Дөресрәге, йолдызчыкларыбыз үз иҗатын сезнең хөрмәтегезгә тәкъдим итәчәкләр. Сүз бүген Ландыш Камиловна Фаттахова укучылары турында барачак. Яшь җитәкче, сәләтле, үзенчәлекле, методикалы җитәкче. Һәм без аның белән бүген элемтәгә керәбез. Киябез, дуслар. Ландыш Камиловна, исәнмесез, ниһаять сезнең белән дә элемтәгә керергә насыйп булды. Марина, сәлам! Тамашачылар, хәерле көн. Мин бик шатмын безнең очрашуыбызга. Ландыш Камиловна, үзегез белән якынрак таныштыругыз сорала. Иҗат юлына ничек бастыгыз, иҗатка карата мәхәббәт кем уятты сездә? Шуның турында берничә сүз. Мин үзем буада үстем. Анда музыканың шиксез дөньясын аңлар өчен музыка мәктәбенә укырга кердем. Әнием мине һәр вакыт искә ала, син бала вакытта радио кебек идең ди. Я көлгәнмен, я сөйләгәнмен, я җырлаганмын. Һәр вакыт туктамыйча. Бар менә бу мавыгылар мине башта музыка училищесына, соңрак педагогик университетының музыкаль факультетына алып килделәр. Соңгы курсында мин укыта башладым. Һәм бер елдан соң минем тормышыма бер кечкенә кыз керде. Һәм бу кыз белән без бергә инде бар минем педагогик һәм иҗади юлымны бергә узабыз. Менә инде күп еллар бирле ул Зарина Вильданова.
Куаныш Камиловна, ә менә эшегездә нинди авырлыклар белән очрашырга туры килгән сезгә? Һәм шулай ук бу һөнәрне сайладыгыз икән, димәк, уңай яклары да шактый. Эшемнең авырлыгын сизмим. Чөнки мин аны бик яратам. Хезмәттәшләрем белән дә сокланам. Эшли башлаганда тәҗрибә җитми иде. Ул хәзердә 20 ел узса да барыбер җитми кебек. Чөнки дөнья бик тиз үзгәрә. Һәм шуңа күрә дә артта калырмын дигән курку бар миндә. Сәхнә артында басып торганда яисә залда утырганда мин баланың булачак җырчы булуында өлешем кергәне өчен бик бәхетлемен. То жара, то дождик льется, то дороги снег занес. Как, скажи, тебе живется в конуре мой рыжий пес? Как, скажи, тебе живется в конуре мой рыжий пес? Нет с тобою рядом папы, рядом мамы тоже нет. Кто тебе согреет лапы, купит к празднику конфет? Кто тебе согреет лапы, купит к празднику конфет? Хочешь, я с тобой полаю, хочешь, рядом посижу. Знаю я, что очень грустно жить на свете одному. Знаю я, что очень грустно жить на свете одному. Только пес не отвечает мне на это ничего, а уходишь, громко лает, знает, я люблю его. А уходишь, громко лает, знает, я люблю его. Һәм инде тапшыруыбыз йолдызлык мизгелләре дип атала. Әлбәттә, Созвездие йолдызлык фестивале хәрәкәте белән бәйле тормышыгыз турында сөйләргә кирәк. Һәм менә йолдызлык фестивале белән очрашуыгыз, беренче очрашуыгыз нинди иде, кайчан иде ул? Инде әйткәнемчә, Зәринә Вилданова минем белән 17-18 еллык юлны үтте. Ул минем иҗади лабораториям. Мин аның белән эшләргә өйрәндем. Фестивальдә җиңү яулаган калган укучыларым аңа караганда күпкә кечкенә. Шуңа күрә без 2007 елда Зәринә белән фестивальгә катнашырга килдек. Шуннан соң мөгаен үз укучыларымны йолдызлыкка алып килмәгән ел булмады. Степь вздохнет едва, как Божию росой трава моет ноги в стремени, очнутся реки времени. Смотри, несется конница, степная вольница, полков суровых казаков и тьмы веков. Дочь молитвы
солнце, месяц бреет скулы, лица вьются над папахой чубы, хлещет, сверкают зубы. Степь шальная войска мчит, ворона гибели кричит, летит, рискуя головой, казак лихой. Мать отца рыдать оставим навсегда, постель заправим, сердцу кровь земли родимой, поцелуй в уста любимой, с правдой маткой под усты уезжали молодцы, отведать желчь полынную, судьба фамильная. Степь шальная войска мчит, ворона гибели кричит, летит, рискуя головой, казак лихой. Хоп-хоп-хоп-хоп. Эй, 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 эй. Кони ржут, котел бурлится, дым от трубочки клубится, каша, брага, песня, пляс и улыбка в предрассветный час. Ой, казак, гуляй пока, дай поспать своим врагам, но в поле диком Есаул опять зовет зарю, и вновь несется конница, степная вольница, летит, рискуя головой, казак лихой. Да степь шальная войска мчит, ворона гибели кричит, летит, рискуя головой, казак лихой, казак лихой. От границы мы землю вертели назад. Было дело сначала, но обратно ее закрутил наш комбат, оттолкнувшись ногой от Урала. Наконец-то нам дали приказ наступать, отбирать наши пяди и крохи. Но мы помним, как солнце отправилось вспять, и едва не зашло на востоке, мы не меряем землю шагами, понапрасну цветы теребя. Мы толкаем ее сапогами от себя, от себя. И от ветра с востока пригнулись стога, жмется к скалам отара. Осенную мы сдвинули без рычага, изменив направление удара. Не пугайтесь, когда не на месте закат, судный день — это сказки для старших. Просто землю вращают куда захотят наши сменные роты на марше. Мы ползем, бугорки обнимаем, кочки тискаем, зло не любя, и коленями землю толкаем от себя, от себя. Здесь никто б не нашел, даже если б хотел, руки кверху поднявших. Всем живым ощутимая польза от тел, как прикрытие используем павших. Этот глупый свинец всех ли сразу найдет, где настигнет в упор или с тыла. Кто-то там впереди навалился на дот, и земля на мгновенье застыла. Я ступни свои сзади оставил,
ходил мимоходом по мертвым скорбя. Шар земной я вращаю локтями от себя, от себя. Кто-то встал в полный рост и, отвесив поклон, принял пулю на вдохе. Но на запад ползет батальон, чтобы солнце взошло на востоке. Животом по грязи, дышим смрадом болот, но глаза закрываем на запах. Нынче по небу солнце нормально идет, потому что мы рвемся на запад. Руки, ноги на месте ли, нет ли? Как на свадьбе росу пригубя, землю тянем зубами за стебли. На себя, от себя, под себя. Яланыш Камиловна, менә ел сайын катнаштыгыз икән, әлбәттә, айрым берәр ел да исегездә калгандыр. Гадәти булган сорау, созвездие йолдызлык хәрәкәте белән бәйле булган иң якты мизгел сезнең өчен ул. Нинди? Беләсезме, минем бер генә якты мизгелем юк. Мине һәр вакыт шараның масштабы, кылашы, җәлеп ителүе һәм бөтен йолдызлык командасының бердәм эшләве шок калдыра. Безнең укучылар белән бергә республиканың этабында бәйле үз традицияларыбыз бар. Әмма бу безнең кечкенә гаилә серләребез. Серләрегезне бик беләсебез килсә дә, кечкенә генә гаиләдә булган серләр, әлбәттә, ул сер булып калырга тиеш. Бик дөрес, Яланыш Камиловна. Яланыш Камиловна, менә сезнең укучыларыгызга хас булган манера, дөресен әйткәндә, бүтәннәрдән бик аерылып тора. Менә җырлауны бер ишетеп алгач, аны ахырына кадәр тыңлап бетерәсе килә. Хәзер сезнең белән таныш булгач, инде кем укучылары икәнен белеп була беренче ноталардан ук. Менә балаларга бу үзенчәлекле җырлау манерасын сез ничек кертә алдыгыз? Яисә бу балаларның үзеннән киләме? Нинди шәп сорау. Һәм авыр сорау. Безгә өйрәткән төп принципларның берсе зыян салма. Икенчесе уйларга, белем табырга һәм үзең булып калырга өйрәт. Мин үзебезнең төп классикларга һәм метрларга зур сыклану белән карыйм. Ләкин ике Магомаев һәм ике Высоцкий була алмый.
Һәм һәрчак без катлаулы вокал техникасын аңларга ирешәбез, авторның фикерен шишәргә тырышабыз, ләкин шул ук вакытта үзебез булып калырга. Ланыш Камиловна, безнең белән булган өчен сезгә чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез һәм инде тапшыруыбыз теләмәсәк тә ахырына якынлаша. Берничә теләкләр, берничә җылы сүзләр тамашачыларга, катнашучыларга юласагыз, без бик бәхетле булыр идек. Саубуллашу алдыннан мин сезгә барыгызга да теләр илһам белән аерылмаска. Безнең тормышта бик күп мөгъҗиза. Аны танырга гына кирәк. Исән сау булыгыз, саклагыз үзегезне. Сау булыгыз. Вот опять этот легкий туман, предосенняя сырость дорог, будоражит следы затянувшихся ран и раскаты забытых тревог. Я опять возвращаюсь домой, завершая свой замкнутый круг. Хорошо, что есть где-то, но рядом со мной мой друг. Если я тебя хотя бы когда-нибудь обидел, просто не поздравил, не заехал, не предвидел, друг мой, старый друг, надежный друг, меня прошу, ты прости. Время неизбежно, и бороться с ним не нужно. Если есть на свете наша искренняя дружба, сколько мы с тобой прошли, что еще нас ждет на пути. Людей на земле, мир забитый битком колесей. Но как сложно найти в этой суетной мгле настоящих и верных друзей. И хоть мир неуютно большой, где все шатко и зыбко вокруг, я судьбе благодарен, что рядом со мной мой друг. Если я тебя хотя бы когда-нибудь обидел, просто не заехал, не поздравил, не предвидел, друг мой, старый друг, надежный друг,
что еще нас ждет на пути. Сколько мы с тобой прошли, что еще нас ждет на пути. Сколько мы с тобой прошли, что еще нас ждет на пути. Сезгә Даланыш Камиловна чын күңелдән иң изге теләкләр, эшегездә әлбәттә илһам, әлбәттә уңышлар, яңа үрләр һәм яңа йолдызлар тәрбияләвегезне телибез. Исән-имин булыгыз.